Кичләребез хәерле булсын, һәркемгә саулык, иминлек насыйп итсен Ходай. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм соңгы көннәр китергән яңалыклар белән одна информацион программасы. Бүген без сезгә менә нәрсәләр хакында сөйләячәкбез. Районыбызда терлекчелек тармагында эшләүчеләр ярты еллыкка нәтиҗә ясадылар. Сабада 500 урынга исәпләнгән яңа мәктәп сафка басачак. Үзенең эчтәлекле китаплары белән халык күңелен яулаган язучы Зифа Кадырова Саба дулкыннарында кунакта булды. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак. Адна башында Килдебәк авылы мәдәният йортында терлекчелек буенча ярты еллыкка багышланган авыл хуҗалыгы киңәшмәсе булып узды. Утырыш Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин, хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр катнашында үтте. Гөлназ Вахитова тулырак сөйләр. Игенчелек белән чагыштырганда терлекчелек өлкәсендә тынлык чоры дигән төшенчә юк. Биредә ел әйләнәсе ялсыз хезмәт куясы. Эш ныклы контрольдә. Ярты елга бер алар киңәшмәгә җыела. Бу елның беренче ярты еллыгында район буенча 432,973 центнер сөт савып алынган. Бер сыерга уртача 22 литрдан артык туры килә. Лидерлар рәтендә ПМК җәмгыяте 66716 центнер. Игенчеләрнең дә күрсәткеч яхшы 55772 центнер. Кәҗә сөте 4326 центнер булган. Итчелек буенча да игенче җәмгыяте алда бара. Барлыгы 2926 центнер җитештерелгән. Шытсу авыл хуҗалыгы предприятиесында 1874 центнер. Иң күп табыш алучы хуҗалык дип дуңгызчылык белән шөгыльләнүче Татметагро җәмгыяте исәпләнә. Җаваплыгы шикләнгән Саба, ПМК җәмгыятьләре дә яхшы керем алган. Корылык, эссе көннәр турыдан-туры авыл хуҗалыгы өлкәсенә зыян сала. Терлекчелек эшендә, игенчелектә дә сынау йылы булды. Май айында без норма буенча 35 мм булса, бары тик 20 мм тирәсе яңгыр булды явым-төшемнәр. Июнь айында да тагы да зирәк. Безнең уртача явым-төшемнәрнең күләме 61 мм күп еллык күрсәткечләр. Ул безнең булды бары тик 9 мм гына. Шул вакытта инде 35, аннан да югары температура июнь айында һәм июль башында 3 тапкыр буенда безнең агрометеорологик службалар тарафыннан шундый көннәр билгеләнде һәм инде бу туры килә чыгыс чыгышын ситуация итеп әйткәндә инде тәнтиш хәлләр дип игълан ителеп инде шундый һава шартлары торды. Шул сәбәпле инде без шушы шартларда районда авыл хуҗалыгы тармагын гомумән зур үзенчәлекләрен исәпкә алып инде нормаль рәвештә алып барга тырышабыз. Торакларның гадәттән тыш эссе булуы симерту малларының авырлык җыюына тискәре йогынты ясый. Өстәвенә кайбер очракта үлем китемгә дә сәбәпче була. Гомумән, беренче ярты еллыкта 225 баш мөгезле эре терлекне югалтканбыз. Мал-туар суыкка чыдам, ә менә артыгысыны бик авыр кичерә. Хуҗалык җитәкчеләре үлем сәбәпләре баш санының кимүе буенча да җавап тотты. Хәзер төп бурыч санны саклап калудан тыш, аны тагын да арттыру һәм җитәрлек терлек азык әзерләү. Кышлату чорына без ныклы әзерлек белән килергә тиеш. Бу шартларда инде без беренче чиратта кышны җитәрлек күләмдә терлек азыгын булдыру максаты. Бу булган узганлык калган азыкларны бер кат без бөтенесен барлап чыктык. Һәрбер хуҗалыктан баланс комиссиясе үткәреп, аларда нинди мөмкинлек бар, үзләрендә билгесе елда иген басу кырлардан нинди игеннәр җыеп алалар. Шул саннарны билгеләделәр һәм инде күпмедер без сатып алырга тиеш булачакбыз. Кайсы регионнарданмы, күрше районнарданмы, кайда нинди мөмкинлек бар, синаж, силосны тулландырырга һәм бертөклек турларны күпмедер безгә тулландырырга кирәк булачак. Бу көннәрдә берничә хуҗалык урып җыю эшенә кереште. Техникада тулысынча әзер. Барлыгы 80 комбайн исәпләнә. Хәзер эшләр борчак, арпа, көзге бодай һәм арыш басуында бара. Арышка килгәндә арыштан төрле басулар бар. Һәр хуҗалык әйнегедә кисә булганда, менә тимешнең бер басу 32% күрсәтә. Шул вакытта урта сабаныкы һәм сашның 18-17 күрсәтә басу, 2 басу бар. Көзге бодай. Яз көзге арышка. Район буенча урып җыю эшләре барлыгы 24898 гектарда башкарылачак. Хәзер авыл хуҗалыгында иң җаваплы чор һәм аны югалтуларсыз узарга кирәк.
Җәйге чорда районыбыз төзелешләр гигантына әверелә. Яңа объектлар төзелеше, ремонт, реконструкция эшләре киң колач белән алып барыла. Федераль, республика программалары буенча 3 дистәдән артык төзелеш проектлары тормышка ашырыла. Соңгы вакытта район үзәгендә яшәүчеләр яңа мәктәп төзелешендә күзәтә. Тулырак киләсе хәбәребездә. Собаның Объездная урамында калкып килүче бина нәкъ менә шул яңа мәктәп булачак. Бу районда алып барылучы иң зур төзелеш. Аның нигезе март аенда ук салына башлады һәм ул авыл территорияләрен комплекслы үстерү федераль программасы нигезендә тормышка ашырыла. Гомуми белем бирү учагы 500 урынга исәпләнгән. Төзелешне Акташ җәмгыяте алып бара. Республика программасына килгәндә безнең Сабада күп фатирлы йорт салынып хәзерге вакытта эшләнеп бара. Аннан соң безнең Шымарданда 12 фатирлы йорт салынып бара инде. Аннан соң федеральный бюджетка килгәндә безнең хәзерге вакытта мәктәп салынып килә. 3 этажлы була ул безнең. Анда безнең 9900 квадратный метрлы. Анда безнең основной начальный класслар булачак. Аннан соң основной класслар инде. Безнең аның караганда безнең спортзал, 2 спортзал булачак. Берсе зур спортзал и бәләкәй спортзал инде. Оларның бәяләренә килгәндә инде безнең федеральный бюджеттан каралганда 596 миллион, республика бюджетыннан каралганда инде 96 миллион, бюджеттан каралган инде. Ул хәзерге вакытта бу проект эшләрен эшләнеп бара, аның кай вакытта инде экспертизалар документларын чыгып, аларның үзгәреш эшләрен алып барабыз. Бинаны өю эшләре июнь аенда башланган. Ул 3 катлы булачак. Бүген ташчылар аның 2нче катын эшли. Төзелешкә 4 бригада эшче җәлеп ителгән. Алар иртәнге 8дән төнге 11гә кадәр 2 сменага бүленеп хезмәт куя. Стена өенә август аена төгәлләргә исәплиләр. Работаем на Акташе уже 5 лет. Снабжение у нас хорошее, все хорошо, работает. Только иногда жара, конечно, подводит. А так все хорошо у нас. В июне начали кладку. Аннан соң түбә ябу, тәрәзәләр кую эчке эшләр эшләнәчәк. Коммуникацияләрне Шәмәрдән торакоммуналь хуҗалыгы башкарачак. Гомумән мәктәп бинасын төзү 2 елга исәпләнгән. Белем йорты үзенең беренче укучыларын 2022 елның сентябрендә кабул итәчәк. Сабаның Тынычлык урамы да зурая. 9нчы сон астында биредә тагын бер торак йорт күтәрелгән. Биредә дә Акташ җәмгыяте төзелеш эшен башкара. Бүген биредә түбә ябалар һәм эштә эшләр дәвам итә. Бу объектта безнең 42 кеше эшли хәзерге моментта. Түбә эшләре алып барабыз. Эштә безнең электрик һәм слаботочка шелтәләрен монтажу бетердек. Хәзер штукатурка эшләре алып барабыз. Сантехниклар керде. Канализация сузырга һәм таштагы инде ЖКХ хезмәткәрләре таштагы сетларга, суга һәм канализациягә керделәр. Йорт 27 фатирны үз эченә ала, социаль ипотека программасы нигезендә төзелә. Эш февраль аенда башланган, файдалануга аны октябрь аенда тапшырырга планлаштыралар. Бу көннәрдә Бистә урамнарында агачларны кисү эшләре үткәрелә. Моны Саба күп тармаклы җитештерү предприятиесе хезмәткәрләре башкара. Эшчеләр белән Диләрә Җаббарова аралашты. Кышның матурлыгы төсенә карап, кешенең матурлыгы эшенә карап ди татар халык мәкале. Саба күп тармаклы җитештерү предприятиесе хезмәткәрләре көче белән матурланган мәктәп урамы буйлап атлаганда, һәрбер кешенең дә күңелендә бу матурлыкны булдыручыларга карата рәхмәт хисләре туадыр мөгаен. Агачларны бик матур кисәләр, шундый ботаклары да алсынып төшмәгән. Балалар белән йөргәндә дә куркыныч түгел, балалар өстенә төшә дип, мәктәп балалары чыккач тагын теге куркыныч түгел, алар өстенә дә төшә дип. Безгә бик ошый, бик матур. Агачлар булуы бик әйбәт. Инде районда, во-первых, һава әйбәт, менә аннары бала белән йөргәндә кояштан тиң. Әлеге чара биек үскән агачларны яшәртү һәм формалаштыру максатында оештырыла. Корыган кәүсәсендә метр ярымга кадәр үскән ботаклар киселә, агачлар арасындагы чүп-чар җыела. Без килгәндә матурлык тудыручылар мәктәп урамында эшне төгәлләп, Гали Закиров урамына күчкәннәр иде. Җитәкчеләре Илнур Хабибуллинны да биредә очраттык. Бик авыр хезмәт, көненә 2 тапкыр яннарына килеп, хәлләрен белешәм. Әлеге эшләрне 15 августка кадәр төгәллисе бар ди ул. Бу эш инде безнең конкурс нигезендә алып барыла. Конкурс отылып, шушыннан безнең елга 2 тапкыр шушы агачлар формироваться ителәләр. Үзегез белгәнегезчә матурлыкны бит инде безнең оешмагына алып бармый. Бөтен Саба халкына мин рәхмәт әйтәрем. Хәзер бөтен кеше капка төпләрен чаба, даже урамнарга чәчәкләр, гөлләр утырта, үзенчә үз территориясын матурлый. Менә берәү
шешекләр утырта. Без менә мондый эшләр менә шулай итеп бердәмлектә матур итеп эшләгәндә районыбыз да матур була, урамнарыбыз да матур була. Кисү өчен заманча кискечләр һәм пычкылар кулланыла. Ботакларны җыештыруда оешмада төрле эшләр башкаручы Расим Закирҗанов ярдәм итә. Әтеп эшне инде күп еллар Гөлфия Гыйззатова һәм Фәридә Галимовалар башкара. Бу агач эшләрендә эшли башлаган һәм менә 13 ел. Шушы агач кисәбез инде елга 2 тапкыр, 2 этап. Яз аенда, җәй аенда менә шу июль аенда инде кышка матур булып калсаңа инде. Урамнан узучы кешеләр барысы да эшебезне күреп, рәхмәт әйтеп узалар. Шунсы сөенечле ди эшсөярләр. Матурлыкка бер кеше дә каршы килми. Рәхмәт, чистарткач матурлагач. Очрашудан файдаланып, Илнур Хабибуллиннан июль аеннан коммуналь түләүләрнең күпмегә артуы белән дә кызыксындык. Йортларда су басымын көчәйтү өчен башкарылган эшләр турында да сораштык. Безнең бүгенге көндә халык бик борчылмасын дип әйтәм мин. Безнең иң зурысы менә санап киткән инде җылылык не дип инде 3,2%-тан да артык. 2,9 бар. 1,1 дә бар. Безнең халык әзгенә возмущаться итте. Менә бу такого белән инде. Анда да 3,5, 3,4 менә 3,4-тән дә әйбер процент тарифлар бер генә тармакта да артмады. Яңадан менә үске подстанция ягы дибез инде. Ондагы бер насосны 25 мощностьныгы 40-лык алыштырдык. 1 сәгатькә 40 куб куга торган. Хәзер инде менә бүгенге көндә эш бара. Яңадан бер скважина казып, шуны кулланышка җибәрү. Шишмәдән җибәрү усулларында карадык, но шишмәләрдән нитрат күп чыгу сәбәпле бу усулдан без тайпылдык инде. Алла бирсә, күзгә яңадан бер скважина биреп инде. Яңадан суның күтәрелешен күләмен арттырсак, без бу мәсьәләне чишәрбез дип уйлыйм мин. Агачларның яшәешебездә нинди роль уйнавын әйтеп тә торасы юк. Аларны менә шулай даими карап торганда гына урамнар, парклар, юл кырыйлары матурлыкка күмелер. Кеше хәтере мәңгелек дисәк тә, ул ак кагаз битенә язылганнар белән, күргәзмә әсбаплар белән ныгытыла. Шуларның бер мисалы музейлар. Теләче авылында ачык һавадагы музей хуҗасы Рифкат Шафиков үткәннәрне бүгенге буынга җиткерү максатында хәтерне, тарихны яшәтүгә үзеннән зур өлеш кертә. Ул тудырган хатирә почмагы беркемне дә битараф калдырмый. Сабадан Казанга бару юлында Теләчәдәге туган авыл кафесына карап, аның матур, мәхәббәт бина булуына инанып, китүчеләр бик күп. Менә шушы бина янында ачык һавада татар авылы музее эшләп килә. Берничә ел инде бу музейдан кеше өзелми. Нәрсәләр генә юк биредә. Аны барып, карап чыгым дисәң, көн алып килергә кирәк. Гомере буе кешеләр арасында, җитәкче урыннарда эшләп, һәр нәрсәне бөртекләп булдырган, музей төзүне үзенең максаты итеп куйган Рифкат Шафиковны бай Рифкат дип йөртәләр. Күңеле белән, акыл зихене, гаиләсе, балалары һәм дуслары белән бай ул. Бу инде кибәчедә торган вакытта ук минем уйда бар иде. Бу инде иң беренче әнинең эш коралларыннан тотынды, аның эш кораллары инде ухуаттыр, кисәү агачыдыр, кыскычтыр, шуларны җыеп, аннары менә Теләчәгә күчкәч ишек алдында ясадым. Анда урын җитми башлагач, монда кафе төзегәч, монда җир алып, шушында үстерә башладым. Бу инде тикмәгә генә тотылмады, монда бөтен хәзер борынгы әби бабаларыбыз эш кораллары, ничек итеп икмәк иккәннәр, ничек чәчүчә, ничек чиккәннәр, ничек итек басканнар, менә шул бөтен шуларны күрсәтә торган әйбер экспонатлар җыела инде. Бу безнең музей зоопарк инде бизнес өчен түгел, бу килгән кунаклар өчен. Төзелде монда күбрәк менә һәр инде Киров өлкәсеннән, Күкбара районы, Балташ керә. Быел җәй буе менә Теләчә районының бөтен мәктәпләре, лагерьлары килеп бетте. Кичә генә 120 укучы килгән иде. Бүген инде менә Саба районы Олы Кибәүче авылыннан балалар көтәбез. Алар инде минем үземнең туган авылдан киләләр. Аларга инде менә безнең авылдагы элекке әби бабайларыбызның үз коралларын күрсәтергә тырышам мин. Һәр менә мәсәлән бу шкафны үзебезнең авылның остасы Камил абый ясаган. Кино аппаратлары менә үзебезнең авылдан Башаров Равил абыйныкылар. Менә һәрберсен шуны аңлатырга тырышам.
Менә команда инде Алла берсә шушы киңәйтергә, зурайтырга исәп. Без сөйләшеп торган арада зур автобус белән Рифкат абыйның туган авылыннан укучылар экскурсияга килеп төште. Аеруча яратып, син кем баласы дип каршы алды ул аларны. Махсус чакырылган ак аю янында күмәкләшеп фотога төшкәч, ачык һавадагы музейга юл тоттылар. Менә соңгы вакытта Instagram битләреннән төшми торган поезд вагоны. Мондый тамашаны булдыру бай Рифкатның башына гына килә. Ә монысы авыл мише. Тирә күрше районнарда зур бәйрәмнәр булганда машинасына мишне тагып, утынын төяп, кыймак пешерергә килә ул. Майлы, тәмле кыймакны кем генә яратмый. Без музейның алгы ягында кайда нәрсә урнаштырылганын шушы күрсәтмә тактадан күреп була. Укучылар ул көнне экспонатларны тотып карадылар, аның янында фотога төштеләр, рәхәтләнеп ял иттеләр. Җил тегермәне, ун тегермәне, элекеге бабаларыбызның эштән соң ял итү урыны булган шалаш, зур-зур урындыклар, тырма, балта, әкият геройлары убырлы карчык, җигүле ат, шүрәле, булар бар да туган авыл музеенда. Хуҗа кеше әле булар белән генә шикләнергә уйламый. Киләчәктә шушында бер үзебезнең татар авылының бер урамын ясарга, башлангыч мәктәбен, кибеттен, медпунктын, янгын сөндерү каланчасын бөтенләсен кертеп ясарга Алла берсә. Әйе, киләләр, карыйлар, күрәләр, китәләр, һәр нәрсәгә күңел биреп эшләгәнгә шулай ул. Ә монысы Аккыш күле. Күрегез әле нинди хозурлык. Күзләр камаша бит. Басма өстендәге су анасы ял итәргә килүчеләргә сәлам бирә. Катамарантта йөзүчеләрне күзәтеп тора, ә аккышлар аларны куа. Ул әнә шулай үзенең гаиләсен саклый сыман. Эй, рәхәтләнделәр малайлар. Катамарантта йөриләр, балык тоталар. Алдагы күзәтү урыны ул зоопарк. Тавык, әтәш, төрле күгәрченнәр, декоратив тавыклар, тәвә кышы, эт, кәҗә, сарык, маймыл, булар барсы да бар монда. Элекеге авыл өендәге бар әйберне үзенә җыйган музейның үзенә узабыз. Бар да тәртиптә урнаштырылган, бар да җайга салынган. Өйнең түрендә аклы-каралы телевизор, анда Әлфия Авзалова, Илһам Шакировларның язмалары яңгырый. Тәрәзә пәрдәләре, сөлгелекләр, караватлар, сандыклар, бала бишеге, кумганнар, патефон, барсы да бар. Бу гармон менә 1860 елда эшләнгән гармон. Моны Нәҗип дигән югары мәртәбәле бер дус бүләк итте музейга. Аның 4 гармоны бар менә монда. Саңа Гали Гараев дигән Россиянең данлыклы гармончысы ясаган аның тында тора. Рус гармоны инде. Әминә монысы Саба районы Симет авылыннан Галинур ясаган гармон. Галинурның соңгы ясаган гармоны бу. Чөнки ул авыртып китте, бүтән гармон ясый алмыйм диде. Менә мин соңгы экземпляр гармонын шушы музейга алып куйдым. Менә монсы Әнвәр Нургалиевның курайчысы бүләк итеп китте Башкортстаннан. Менә бик әйбәт уйнатыра данлыклы шын курай. Һәр бер әйберне күңеле аша үткәрүче, элекегене яшь буынга яткәр итеп тапшыру өчен җан атып йөрүче Рифкат Шафиков үзе экскурсовод. Бу балалар тимерче алачыгы дип атала. Бу инде элек һәр бер авылда бар я, авылның уртасында. Монда бөтен сугыштан кайткан ир-атлар җыелып утыра торган ие. Моның тимерчесе Иван Гроздыйны белгәнсездер инде. Басып алгач, көчләп чукындырган вакытта бер тимерче алачыгына татарларны куймаган. Татарлардан курыккан, корал ясап баш күтәрделәр дип. Керәшелдән урыс халкыннан куйганнар.
қойған болған. Біздің ауылда да Микайда да ешейдірие. Бик ұста тибірші ол. Соңа табағына міне Жәләл абилар, Исмағил абилар, Түбәк ауылынан міне шу айтып іші башладылар. Қазір міне Иван Грозный тірлі екен, қорқыпта қолып кетешек. Татар тибіршала ашқан екен деп. Міне шу айтып, міне бұл президентінің отасының қышқышы, Дорғали абилақы. Мына бұршақты яздан алып келіп берділер. Міне ол тұтып іштеген. Мына мұнда дегіт шелегі бар. Орба бали тұрған. Бұл тоже игінші ауылынан Миннахан бабайнықы болырға тиіс. Мына мұнда натуральный орба байлауыны ендікен. Бұл мына бұрынғыша мына шулайды үрдіріп, темірді қыздырып, ясетер ана бер. Мына мұнда бүтінісі қол біле ясалған әйбірлер, темірлер мына бүтінісі. Мына іш құраллары. Әр бірісі темір шала шығында ішілеген міне. Ненде ұста кішілер болған міне біздің ауылда. Құмғаншылар да болған. Итікшілер бірі біздің ауылда бек көп болған дейлер. Міне әлі бір күннен алып қайттым. Сафин Камилави ясаған шкаф міне біздің ұлы Кебеш ауылы. Бұл бір жылны шондай ұсталар көбейіп кетті. Ярышып шкаф ясай башладылар. Мұнда Нуриев, Дәулиев, Нуриябай, Сафин Камилави, Ғаляфитов, Хамит абай, мына шолар ясаған, мына апа айтып қойды, мына қазір бір жерге орнаштырып алла берсе, өзіміздің ауылдың кішілері ішлеген жиһаз деп көрсеттерге не бар. Туған ауылым көңіл ашу комплексінің ашық хавадағы Татар ауылы музейі күн сайын деп әйтерлік яңа экспонатлар белән байый. Әлі генә міне Қызыл Олды сельхозы бір бура берді бушқа, мұны намаз ертіп көтерік алла берсе, яңадан бір клуб берді сөйтіп алып қоярға, һәм тоқталар берді бұл бушқа ердем yüzünden. И міне өзіміздің Тіләшей орманшылығы, ілеккеге орманшы Ринат ғайләсі бір бура бөлек еттейді, ана нешіктер міне орман құжалығына башылап қойасы келе. Міне шундай иғанәшілер, һәм синең эшеңә бәя бирүчләр булганда һич икеләнмичә әйтә алабыз. Бу комплекс рәсми рәвештә музей статусын алачак. Бу атнада саф сулы ямлы саба экологик проекты лесхоз бистәсендә гөрләп үтте. Әлеге проект авылымның су чыганаклары, халкымның гырыф-гадәт йолалары, туган авылым әдипләре дигән юнәлешләрне үз иченә ала. Проектта җирлекнең улысы да, кешесе дә катнаша. Лесхоз бистәсендә кунакларны ипитус белән каршы алдылар. Иң беренче тукталыш Сиренка күле янында булды. Кунакларны иң элек быел 90 яшьлеген билгеләп үтәчәк лесхоз бистәсенең кыскача тарихы белән таныштырдылар. Бистәнең үзешчән шагыйрәсе Сәрия Хафизова туган якка багышланган ир-яңа шигырьләрен укыды. Кеше өчен яшәү чыганагының беренчесе су булса, икенчесе урман. Лесхоз бистәсе дә урман уртасында, шишмәләргә бай булган урында төпләнгән. Биредә күлләрнең күп булуы да игътибарны җәлеп итә. Шүнник, Шәпши, Сиренка, Шишмә, Уткүз, Бүре, Карпат күлләренең һәрберсенең үз тарихы бар. Экологик маршрутта катнашучыларны алар белән бистәнең өлкән кешесе Фәрит абый Латыпов таныштырды. Бу безнең артта торган Сиренка күле. Моннан 1-2 километр төньяктарак бер инеш башлана. Шишмә инде, Шишмә шул үз юлларында башка шишмәне куша-куша шушында агып төшә һәм моны буып күл ясыйлар. Бу күлне Украинадан килгән Сиренка фамилия бик алдынгы бульдозерист, тракторист була. Шул буып ясый һәм ул тору да шушы тирәдә генә торган була. Шуңар күрә Сиренка күле дип атала. Хәзерге вакытта күл бик зурайтылды, чистартылды. Төпләрен алынды, кыйларын бетон плиталары белән тизелде. Сиренка күлендә кызлар кыз шайкау күренешен тәкъдим итте. Гомумән судан башка тормыш яшәеш булмас иде. Лесхоз бистәсенең урманнары, күлләре хуҗалык эшчәнлеге, производствоны алып барырга да ярдәм иткән. Мунчала цехында халык хуҗалыгы өчен кирәкле күп төрле товарлар җитештерелгән. Ә мунчала ясар өчен мул сулы күлләр кирәк. Проектта катнашучыларга күрсәтү өчен Шүнник күленә юк агачы кабыгы батырылган иде. Бу эшнең ничек башкарылуы белән дә Фәрит абый таныштырды.
Жей житүгә өмә ясап урманга барганнар. Юка агашын кисеп, кабыкларын салдырып, елга күлгә салганнар. Аннары түземсезлек белән суда ятып җибегәнен, пешкәнен, кабыгыннан аерылып төшкәнен көткәннәр. Кабыгыннан аерылгач, мунчала да әзер дигән сүз. Менә Сабаш күленә салалар идаларны, Сабаш күленнән öpмәләр безгә монда менгәч без мунчаларны шикәртәйдек. Без аннан җуынырга мунчалар ясыйдык. Аннары шул мунчалардан кисләр ясыйдык. Кисточкалар шуны бәйләп, менә пумала. Агарта торган пумалар ясыйдык. Мин үзем дә эшләдем анда, үзем дә ясадым. Аннары проектта катнашучылар барсы бергәләп Шишмә янына юл тотты. Шишмә янында киленгә су юлы күрсәтү йоласы күрсәтелде. Лесхоз бистәсе китапханәчесе Гүзәл Нәфиқова проектның эстафета символы су тутырылган шешәне ныртыдан килгән кунакларга тапшырды. Проектта катнашкан балалар һәр әйберне кызыксынып күзәтсәләр, өлкәннәр үзләрендәге тәҗрибәнең кирәк булып, яшьләргә җиткерелүенә канәгать булдылар. Миңа бик ошады. Үзебезнең лесхозны шулай дип зурлап күрсәткәннәр өчен. Менә һәр ничек дип әйтим, менә әбиләр безнең яшьтәге әбиләр катнашкан өчен, яшьләр өчен нәрсә дип әйтим, бик матур безнең лесхоз. Сезгә дә бик зур рәхмәт килеп менә шундый ниләрне төшергәнегез өчен. Мин бик канәгать үзебезнең шушы лесхозда шундый ниләрне уздырганыгыз өчен. Саф сулы ямлы саба экологик проектының лесхоз маршруты дендрология бакчасында миштә пешкән коймак һәм үлән чәе эчү белән тәмамланды. Кичә Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе татар халкының яраткан язучысы Зифа Кадырованы каршы алды. Кунаклар телерадиокомпания журналистлары белән очрашып, радио тыңлаучылар белән аралашты. Зифа Кадырова Саба дулкыннары телерадиокомпаниясының көтелгән кунагы. Ике арадагы дуслык елдан-ел ныгый, уртак дуслар барлыкка килә. Бу килүендә Зифа апа Ярчалы шәһәренең әдәбият тарихы музее җитәкчесе, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, 4 китап, 10дән артык библиографик эшләр авторы, язучы шагыйрә Роза Хамидуллина белән иде. Инде Сабага мин бик тә дулкынланып килдем дисәм була. Чөнки минем өчен менә безнең Чаллыда яшәп иҗат иткән бүгенге көндә Фәүзия апа Бәйрәмовыз ул безнең һәр даим безнең якын дустыбыз, киңәшчебез, сердәшчебез. Без Фәүзия апа белән бик тә горурланабыз. Шулай ук 90нчы елларда менә Измә авылыннан күчкән, Сабаның Измә авылыннан күчкән апабыз Заһира апа Гомәрова да безнең Чаллы җирлегендә яшәде. Ул да бик күп балалар өчен бик күп иҗат итте. Заһира апа безнең китапханәдә, мәктәп китапханәләрендә бик каты менә һәр вакыт безнең дустыбыз, якын сердәшчебез. Без аны белән бик тә менә дус, матур мөгамәләдә яшәдек. Заһира апаны хәзерге көндә дә искә алабыз. Роза ханым 60 еллык тарихы булган Ләйсән иҗат берләшмәсе белән дә җитәкчелек итә. Бу түгәрәктә 55ләп язучы бар. 2007 елдан бирле эшләү дәверендә 4 китап чыгарга өлгердек. Аның беренче Ләйсән тамчылары булды. Аннан Ләйсән моңлы бишегебез, аннан әдәби Чаллы китабы, әдәби Чаллы күгендә китаплары дөнья күрде. Менә әдәби Чаллы күгендә китабында менә сезнең менә бу соңгы китапта сезнең ике менә Саба кызы, ике шәхесебездә урын алды. Монда берсе безнең Сотыш кызы Нурия апа Гыйлметдинова булса, ул инде үзе генә күрә алмый калды. Мәрхүм булып китте ноябрь аенда, менә узган елның ноябрь аенда. Аннан соң Гөлфия Фәйзрахмановыбыз. Бу безнең чынлап та Фәүзия ападан кала икенче горурлыгыбыз дип әйтә алабыз Чаллыда. Ул безнең Татарстанның атказанган артисты, Чаллы Татар дәүләт драма театрында хезмәт куя безнең Гөлфия Фәйзрахмановыбыз. Ул да менә Ләйсән әдәби иҗат берләшмәсе әгъзасы. Укыган кешеләр белә Зифа Кадырованың һәр романында гади булмаган кеше язмышлары. Кем белән генә аралашса да, ул әңгәмәдәшен игътибар белән тыңлап, аның һәр сүзен күңеленә салып куярга гадәтләнгән. Соңрак алар аның иҗатында урын алачак. Саба халкы да искәрмә түгел. Менә 12нче елны мин монда китапханә белән очрашуга килгән вакытта иң зур истәлек булып калды. Саба дом культурасы шыгарым тулы халык белән иде. Менә үткән заман булып тоела ул безгә. Мин ул вакытта миңа бүләк иттеләр бер папка халыктан җыелган хатлар. Ул беркемдә дә, ул кулдан язылган, бүтән тирә авыллардан язылган хатлар. Менә ул минем горурлыгым иде. Әмма кызганычка каршы менә бу пожарда ул бүтән папкалар, китаплар, бүтән нәрсә янып бетте инде. Менә
Бернәрсәгә дә мин теге җылап бара торган кеше түгел, шулай да шушы әйберләр бик кызганыч. Минем мактанышым иде ул, шушы кул белән язылган хатлар күп иде. Һәм шулар арасында анда кешеләрнең язмышлары. Менә алар әкренләп бер әсәрнең бер урынын алырга мөмкин. Чөнки алар җыелма образлар булып килеп керәләр. Бер генә кешенең язмышы түгел, берничә кешенең язмышы. Бунда инде ул хатлар әгәр дә исән булса, мин аларны инде китап итеп чыгарырмын дигән теләгем бар иде. Китап итеп чыгарырлык хатлар иде анда кеше, халыктан җыелган хатлар иде. Азифа апа, менә язучыны халыкка нәрсә якынайта? Халыкчан булыдыр. Менә мин үзем авыл баласıyım. Авыл баласы шул халык арасында үскән. Biz үскәндә кешеләр бер-берсенә бик мәрхәмәтле иде бит. Бик мәрхәмәтле, аннан соң теге ничек дип әйтим, игътибарлы иде безгә. Менә шушы әйбер бездә ул калган, аны бер ничек тә бер кайда куеп булмый. Мин кеше белән аралашырга яратам. Шушы безне тәрбияләгән заманы хәзер дә килә. Һәм очрашуга күбрәк безнең замана кешеләре килә. Язучының иҗатын сөючеләргә зур сөенеч. Зифа Кадырованың бу көннәрдә 7нче китабы языла. Без бит авыл балалары. Һаман да безне борчый авыл темасы. Менә авыллар битеп баралар. Авылларга кемнәрдер әйләнеп кайталар. Олы яшьтәгеләр, пенсия чыкканнар әйләнеп кайталар. Аларның йөрәкләрен авылны ничек тә саклап калырга, эшсезлек, тузган зыйратлар кемдә булса тотып торырга тиеш. Шул кешеләр үзләренең яшьлекләрен сагынып кайталар, нәрсәгәдер өметләнеп кайталар. Әмма ләкин үткән замана юк. Үткән гөрләп торган заманалар юк, гөрләп торган колхозлар юк. Шулай да кеше нигезен сакламаганнар, үкенәләр. Ул нигезен ник ташладык микән, ник саттык микән диләр инде. Менә шушы темалар хәзерге вакытта да борчый. Глобаль зур темага кагылып булмый, чөнки без менә бу пандемия аркасында без белмибез иртәгә нәрсә кирәгендә, нәрсә көтәргә дә белмибез. Әлеге җанны ничек саклап калырга дибез инде. Бу шундый заманы, бүгенге кичәге бүген көн без нәрсә нинди юл белән барырга аңламай торган заманы. Мин белмим, бәлки бу миңа гына шулайдыр. Менә балалар өчен куркыныч, балаларның балалары өчен куркыныч, нәрсә көтә. Ул шул хәтлек информация көчле. Интернеттан без шушы информация аркасында куркабыз да. Ничек киләчәккә яшәргә? Үткәнне кайтарып булмай торган, bütün булган хис-тойгыларны җимереп ташлай торган заманы без хис белән яшәгәнбез. Бүгенге көндә хис юк. Телевидение эшчәнлеге хезмәткәрләр белән танышканнан соң кунаклар Долкын радиосы студиясында чыгыш ясап, радио тыңлаучылар белән аралашты. Телерадио компания күренекле шәхесләр белән халыкны якынайтучы бер күпер булып тора. Бу бигрәк тә пандемия чорында актуаль. Бездә сатуда берсеннән-берсе кызыклы китаплар да бар. Аларны Саба дулкыннарына килеп алырга мөмкин. Ничек бар сезне шулай яратсыннар. Уй хисләрен сезгә таратсыннар. Сагынганда чакыра белсеннәр. Бу юксынган диеп килсеннәр. Кыш көндә һич тә көтмәгәндә кашкарыдан такыя үрсеннәр. Үзгәргәнеңне дә сизсеннәр. Хисне мәхәббәтне аңламаган үзләрен кызганып көлсеннәр. Ләкин ничек бар? Сезне шулай яратсыннар. Бүгенгә менә шулар, сез Саба дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчылган сораулар, проблемалар булса, алар турында Саба дулкыннары телевидениесына мөрәҗәгать итә аласыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Хәзер реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруын карый аласыз. Мин сезнең белән саубуллашам. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик.